Гыйнвар айында Үзәк китапхана хезмәткәрләре Гөлшат Зайнашева сүзләренә язылган җыр бәйгесе игълан итә. Бәйгегә ут күршеләребез Сарман, Актаныш, Минзәлә районы үзешчәннәре дә бикләп кушылып 80-ннән артык видео язма тәкъдим итәләр. Безнең Үзәк китапханәдә Мин тормышка гашыйк дигән масса чарага җыелдык бүген. Әлеге чара безнең инде гыйнвар аенда билгеле булган. Без Гөлшат Зайнашеваның 95 еллык юбилеена багышлап җыр бәйгесе игълан иттек. Әлеге бәйгегә безнең шарты видео язмалар җибәрергә кирәк. Гөлшат Зайнашеваның сүзләренә язылган шигырьләрдән. Гөлшат Зайнашева безнең барыбызның да күңелләрдәге булган автор. Бик күп шигырьләр һәм бик күп шигырьләр аның җырларга күчкән шигырьләр бит инде. Туган җиргә мәхәббәт, халыклар дуслыгына мәхәббәт, кешеләр арасындагы булган мәхәббәткә багышланган җырлар бик рәхәт булды. Бик матур җырлар тыңладык. Китапхана хезмәткәре Эльвира Мәгалимова шагыйрәнең иҗаты белән таныштырды. Кичә Гөлшат апа Зайнашева иҗат иткән шигырьләргә язылган җырлар белән үрелеп барды. Чыгыш ясаучылар арасында балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр, мәктәп укучылары һәм өлкәннәр дә бар иде. Кичә ахырында Үзәк китапхана мөдире Айсылу Мадиярова бәйгедә җиңүчеләргә һәм катнашкан һәр кешегә истәлек бүләге һәм дипломнар тапшырды. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.